Тагын бер күңелле яңалыгы театрларның ул бер-берсенә якын айтты дип әйтеп булмас иде, чөнки арада көндәшлек бар. Россиянең иң дәрәҗәле театр премиясе номинантлары исемлегенә быел Татарстаннан 2 спектакль эләкте. Камаллыларның «Тормышмы бу», «Живой городның» «Сны Якова» или «Страшное место» опера спектакле. Алтын битлекне алып бер көн сөенергә дә онытырга кирәк, чөнки башка дахия эшли алмаячаксың. Бу танылган режиссер Юрий Бутусовның шәкертләренә әйткән сүзләре. «Тормышмы бу» спектакле алтын номинация буенча көрәшәчәк. Бу бик зур дәрәҗә. Әсәрне сәхнәгә 27 яшьлек режиссер Айдар Жаббаров куя. Яшьлектәмеш, классик әсәргә яңаша караштамы. Айгөл Бәдретдинова уңыш сырын эзләп спектакльне алтын битлеккә якын айткан шәхесләр белән аралашты. Халим Мәхдүм укымышлы мулла халкына хезмәт итәргә хыялланса да хисләрен йөгәнли алмый. Надан хатын, тормыш мәшәкатьләре, нәтиҗәдә башта китапларын, аннары милләтенең киләчәген тузан каплый. Гаяз Исхакыйның бүген аеруча актуаль яңгыраган фикерләренә яшь режиссер Айдар Жаббаров әле Казан театр училищесында укыганда гашыйк була. Гаяз Исхакый семестры иде һәм шунда без Гаяз Исхакыйның төрле әсәрләренә нигезләнеп экзамен җыйдык. Мин аны ничектер уйлап йөрдем, Фәрит белән дә сөйләштек. Гитисен тамамлагач, бергә спектакльне иҗат иттек. Россиянең театр сәнгать өлкәсендәге иң дәрәҗәле премиясенә «Тормышмы бу» спектакле 6 номинация буенча дәгъва кыла. 2014 елда Камал театры белән Йонфасы әсәренә куелган «Җәйнең бер көнендә» спектакле алтын битлекне алган иде. Ул вакытта ул кече формада ярыша. Быел исә татар театры тарихында беренче мәртәбә «Тормышмы бу» спектакле алтын битлек премиясенә зур формадагы иң яхшы спектакль номинациясендә тәкъдим ителә. Алтын битлеккә әсәрләрне театрлар үзләре җибәрә, шуннан соң комиссия төбәкләргә чыга һәм спектакльләрне сәхнәдә карый. Тормышмы бу белән дә нәкъ шулай була. Спектакльнең видеоязмасын җибәрдек, ул Атеш Мингәнчтәнгә Миркә Беленәсул һәм Тормышмы бу. Аннан соң алтын битлек экспертлары берничә килде һәм рушаятны эшләп живую спектакльне караганы и һәм вот сайладылар инде Тормышмы бу спектакль. Билгеле бу җиңү өчен әле көрәшәсе бар. Көндәшләр көчле. Бу номинациядә Россиянең 13 театры, 3-се милли, без башкорт драма һәм саха театрлары. Бу конкурска номинант тәкъдим иткәндә халык фикре исәпкә алынмый. Гәрчә Жаббаров куйган әсәрне беренче көндә үк 807 тамашачы карый. Ажиотажның нигезе сыйфат диләр театрда. Әмма йылдызы составсыз да булмыйдыр. Алтын битлеккә иң яхшы ир-ат роле номинациясендә Искәндәр Хәйруллин дәгъва итә. Лауреат спектакльләрне күрергә кирәк. Уен билгеле күбрәк Мәскәү һәм Петербургта театрлар. Менә күптән түгел мин карадым бер лауреатны. Шапкаттыргыз. Начар. Бу алтын битлекне безнең халык артисты Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Ринат Таҗетдинов алган иде. Быел да безнекеләргә уңыш елмаерга мөмкин. Иң яхшы спектакль, иң яхшы режиссер эше, иң яхшы ир-ат роленнән тыш ут кую буенча һәм рассам эше дә җиңүгә дәгъва кыла. Ә менә спектакльдә Хәлимнең әнисе һәм хатыны рольләрен башкарган Ләйсән Рәхимова икенче пландагы иң яхшы хатын-кыз роли номинациясендә тәкъдим ителгән. Бу хәбәрне миңа Миләүшә Шәйхетдинова шалтыратып әйтте. Тормышмы бу спектакле алтын битлек номинанты булды. Мин шикләнмәгән идем, әйтәм, шулай буласын белдем. Тукта, ашыкма әле ди, анда синдә бар. Авылда шибиләрне хатмыш әбиләр, карт бабайлар һәм әти белән инем сыман эшсезләр генә кала. Шомлы музыка, игътибарны читкә юнәлдерми торган декорацияләр татар сәхнәсе өчен яңа булган этюд ысулы. Айдар Жаббаров Исхакыйның бер повестенә генә нигезләнми, актерлар да бер юлы берничә роль башкара. Айдарның иң беренче күзгә ташлана торган әйбер инде ул профессионал. Ул нәрсә эшләргә кирәк икәнен белә. Аның фикере бар, эшләүдә дәврендә берничә тапкыр. Анда үз фикерләремне инде имеш мин тәҗрибәле кеше, имеш мин беләм, имеш мин аңлыйм. Әйтәм, Айдар менә бу дөрес түгел. Әйтик, менә иң беренче спектакльнең репетиция башланганда Тормышмы бу дип язылган. Әйтәм, син шулай калдырасың бу исем шундый буламы безнең. Әйе, әйтәм, аңлыйсың безнең татар андый исемгә килми, аңа кирәкми ул. Ярар, уйлыйм диде, шулай озак калды. Аннан соң юк, былай шулай калачак инде. Әйтәм, кире инде бу. Кире. Бер фахишхана сәхнәсендә миңа шара булып йөгерергә.
ул минем өчен бик зур психофизик барьер булды, ләкин мин инде беренче репетициядә ярар, пожалуйста, интернет шелтәрләрендә бик күп комментарийлар булды. Премьера көннәрендә берничә облыстан чыгып бара икән спектакльнең уртасыннан кайтып бара. Юк, булай матур булмады бу. Гаяз Исхакый заманында мондый тәртипсезлекләр булмаган дип. Мин әйтәмен, нишләп сез әйтмәдегез? Моны Гаяз Исхакый үзе язган. Шушы әйтәсез калган. Татар тамашачысына киң фикер йөртү җитеп бетмәүдән дә, Гаяз Исхакый иҗатын белмәүдән дә. Шулай да аңлаучылар бар. Спектакльдә әйдә баручы артистлар уйный, бу зәвык билгесе. Яшь режиссер Айдар Җабаровны татар театрына ноу-хау алып килүче диләр. Яңа гына ГИТИС бетергән егет инде современник театрында эшли, әмма борынын чиерми. Без аның белән шунда әңгәмә кырдык та. Мастер, укытучыбыз Юрий Николаевич Бутусов әйтмешли, аның маскалары күп, аның тәҗрибәсе күп. Бу шатлыкны бер генә көн дәвам итәргә тиеш ул. Чөнки аны уйласаң, киләчәктә бәлки эшләп булмастыр. Аны онытырга кирәк һәм дә эшләргә генә кирәк. Айгөл Бәдретдинова, Дина Газалиева, Марат Зайдуллин, Александр Ярашов, Яңа гасыр каналы.